Дөресен генә әйткәндә, мин Мәскәүдә беренче тапкыр моннан 9 ел элек булган идем, әле менә санап чыгардым һәм менә эш буенча Мәскәүгә килү мөмкинлеге белән штаб татар мине кунакка чакырды һәм мин интернетта бик еш карап барам, чынлап та монда төрле проектлар, төрле кешеләр белән танышу, аралашу бар икәнен беләдерем, штаб татар дигәнне ишеткәнем бар иде һәм монда килеп мин чынлап та шаккаттым, шундый бик күңелле атмосфера, бөтенесе дә шундый дуслар кебек, бөтенесе дә шундый аралашалар, шулай рәхәт һәм мин гомумән шул хәтлем шатмын Мәскәүдә, Мәскәү уртасында татарларны берләштерү урыны ясаганнар. Әлбәттә, мин моңа бик нык шатландым. Чынлап та рәхмәт бик зур чакыруыгыз өчен. Сезгә алда, Алла бирсә, киләчәктә уңышлар һәм тагын да үсүегезне, тагын да зуррак проектлар, тагын да дөньяны яулау буенча бик зур проектларны үстерүен телим. Мин чын күңелдән бик нык шатландым. Шулай ук теге штаб татар, Мәскәү татарлары, Россия татарларын берләшеп торып, бердәм булып үсештә, хәрәкәттә яшәргә язсын.